Җәмәгать хәзер дөньяның төрле төбәкләренә шушы Татарстаннан сигналлар килеп тора. Алар һәммәсе дә инде хәзер үз телендә тыңлый ала, кара ала. Хәтта ул инде мин туган авылыма кайтканда да нәрсә спутниковый дип куялар антенна, мәсәлән, шунда минем мәрхүм абыйның хәләл җефете инде, мәрхүм абыйның шул хәләл җефете дә аның кияве шуны куйды Татарстанна берничә канал кабул итәргә дип. Без дистәләр ел элек шунда торып, ул җенги ул Үзбәкстаннан инде, Үзбәкстан Ташкентнан. Анда шул әнисе Лисунов урамы беләсез инде, Ташкентта Лисунов урамы, шунда торганнар алар. Шунысы инде дистәләр ел элек әйтәсем килә, бездә ничә елга бер татар концерты бер яктан килсә, бу инде зур вакыйга буладыр, хатта инде без аны сагынып көтеп торадырык. Татарстаннан бик йөрмәделәр, ничә ел узгач инде мәрхүм инде безнең бөек җырчыбыз Илгам ага Шакиров килеп чыккан безнең авылга, күрдегезме? Анда татар аз булса да инде алар шуңа карамастан ул акча артыннан килмәгән, халыкны сусаган, мәдәниятне, теленә сусаган халыкны канәгатьләндерергә дип килгән инде шунда, шул авылга шунда. Ирактан, Ирак юлларны якын итеп дип әйтәләр, шуңа күрә. Инде менә әйтәсем килә, без вакытында авылда торганда безгә атнасына бер тапкыр шул радио теге нәрсә дип атыйлар әле, транзисторный, шул Казаннан концерт бирсәләр, без шуны тыңлап торадыр идек. Пластинкалар буладыр инде, анда хак сүзе, пластинкалар тыңлап торсаң да ул бит шикләнгән җырларында бөтен җырлар түгел инде. Илгам абый Шакировны тыңлыйдыр, Альфия Авзалова, Фарида Кудашева. Ул аерым тагы бер әйтеп китәсем килә, Ташкентта Таш Мөхәммәдов дигән исемлегендә шундый студия, алар шунда язылган татарлар өчен пластинкалар вакытында. Күрдегезме? Ташкентта шуннан килеп, шул татарлар шуннан кунакка килгәндә шул пластинкаларны китереп, бу нәрсә шулны безне сөендерәдер. Хатта алып килеп шул пластинкаларны без тыңлыйдык бала чактан. Шул җырлар безнең йөрәкләр безгә сеңеп калган. Бер яктан шул телне өйрәнү сәбәбе шул теге җырлар, туган телебездә җырлар еш тыңлаганга күрә без телебезне бераз ятлап алдык. Безнең күршедәге татарлар, алар андый татар җырларын тыңламады, әмма кайсылары баянда уйнап җырлап йөрделәр инде, алар туйларда. Әле баян тавышын ишеткәндә дә минем ничек йөрәк суга башлады, бигрәк дулкынланып, минем ничек әйтәм, кан тавышы, татар, төрек кан тавышы әйтәм, тавышы икән бу, шулай дип аңладым инде. Менә каным уйный, сизә, әле мин баян тавышына татар көйен ишетсә, моңын шунда дулкынланып китә идем. Шуны әйтәсем килә, без менә Татарстанга килгән кешеләр аптырап карыйдыр, монда алар без анда-санда безгә шушы Татарстаннан чишмәдән сусап торган халыкка алып киләләр, безгә су бер урыс әйтә образны, ничек әйтергә инде, менә татарча кызганычка каршы ул сүзне онытып торам. Ирактан килгән су, без шул сусап эчәдерик, шул татар мәдәниятен, җырларын, мәсәлән, алар шул Татарстанда торып, авылныкын әйтмим, авыл кешеләре алар мохтаҗ булып тордылар татар җырларына, алар татарча җыр башкарадыр, телне саклап, алар икенче төрле инде. Шәһәрдә алар инде беләсез, төрле төбәкләрдән килгән кешеләр арасында берсе генә булса, мәсәлән, шул бездә шәһәр төзелешләрендә фабрика, ягъни завод, фабрика төркчә инде, анда бер төркемдә сөйләшеп торган бер кеше аңламаса татарча, һәммәсе инде мәҗбүри шул
үз теленнән күчәләр инде, беләсез, кайсы телгә, шунда сөйләшеп китәләр иде, мәҗбүри. Монда килеп мин аптырадым, анда кайсы татарлар шушы инде су бетми тиргән, тәмле су бетми тиргән чишмә, мәдәният чишмәсе янында, тел чишмәсе янында булып, шунда комшу дип әйтәләр төркләр. Шуның янында булып, инде кадерен белмичә, алар ваемсыз шул безнең мәдәнияткә, хатта телгә бигрәк тә, әле миңа әйтәдер иде, мин татарча өндәшсәм, татарча белмим дип, хата татарлар шулай әйтә иде миңа. Менә без мәсәлән Төркиядә, менә мин ел сайын алар 1989 елны килгәннәр иде, Тумата ансамбле Төркиядән, алар белән мин йөрдем, аларны шул танышып беттем. Шунасын 1997 елны Истанбул шәһәренә барган чакта мин, Аллаһ Тәгалә бирде, шунда барып чыктык Кибеткә, шунда мин аларны күрдем. Шунасын мин һәр чакта теге Төркия мәмләкәте дәүләте оештырган яшьләр конференцияларда катнашкан чакта, алар Истанбулда буладыр, еш шунда мин Истанбул аркылы без шунда китәдерик. Чөнки түрк учаклары оештыручылар, алар шунда урнашкан. Шунда мин кирип алар белән сөйләшәдер идем. Менә инде алар исән чагында менә шул татар җитәкчеләре Тумата ансамбле, алар YouTube'та сез Татар Cinema International Тумата дип җыйсагыз, анда төрле халыклар җырлары да бар. Шулар миңа менә бүләк иткәннәр иде. Менә шушындый. Алар ерак, бездән дә ераграк татар мәдәният, теле, гореф-гадәт чишмәсенә, әмма шуны карамастан алар татар җырларын ятлап, шунда ай былбылым дигән һәм төрле агыйдел буйлары, айрылмагыз, төрле җырларны алар ятлап башкара иде. Алар интернетта таба аласыз инде. Менә күрдегезме, нинди безгә бик үрнәк биреп торалар Төркиядәге татарлар. Биерлек дигән авылда, мәсәлән, алар хатта Себер татарлары туган телендә сөйләшәләр. Ескишехир шәһәрендә татарлар бик күп. Хатта мин Истанбулда таксист мин алып барган ни ләләли, юк, ләләли түгел, әле ни зәйтүн буруну. Анда да әйтә, менә бездә татарлар күп яши дип шулай. Күрдегезме, ничек хөрмәт итеп, татар үзен яшерми, татар горурланып тора, анда мин татар дип, бездә менә шул кайсылары инде илебездә яшәп, Татарстанда яшәп, бер кешене тыймый, шунда да алар кайсы вакытта тырышалар телне дә өйрәнмәскә, мәдәнияткә дә ваемсыз булырга. Шундый менә кызганычка каршы күренешләр. Менә шуңа күрә мин инде Үзбәкстаннан килгән татарлар татарча сөйләшсә, мин анда инде рәхмәтләрне укыйм Үзбәкстан мәмләкәтенә, Үзбәкстан түрәләренә, алар җитәкчеләренә мин әйтәм рәхмәт. Безнең татар халкына анда шартлар тудыралар, татарга ихтирам итәләр икән дип, шулай дип.